Хөрмәтле, кадерле тамашачыларыбыз. Менә 114-нче сезон үзенең ахырына якынлашты. Без әлбәттә ярты сезонны бергә булдык, заллар тулы булды. Ләкин менә шундый көтелмәгән вакыйгалар килеп чыкканга күрә залларыбыз бушап калды. Ләкин барыбер шуңа карамастан без сезнең белән булдык. Интернет челтәрләре аша, онлайн аша. Без сезнең белән элемтәләрне измәдек. Бүгеннән башлап безнең театр әһелләре, театр хезмәткәрләре бөтенсе отпускага китәләр. Ләкин июльнең урталарында без бөтенбез эшкә чыгып, яңа сезонны башлар алдыннан безнең эшебезне башларга исәплибез. Ә инде көз көне 115-нче сезонны сезнең белән бергә ачарга бик тә өметләнәбез. Чөнки без сезне бик сагындык, сагынабыз. Шуңа күрә, иншалла, бу дөньялар тынычланыр, үзенең асылына кайтырлар һәм киләсе сезонда без бөтенебез сау-сәламәт булып очрашырбыз.